Чулман елгасы ярында урнашкан борынгы шәһәр. 1723 елда бу урында бакыр эретү заводы салына, аннары завод тирәсендә яңа шәһәр оеша. Биләгән мәйданы буенча Пермь Россиядә 4нче урында тора. Ул Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Волгоградтан гына калыша. Пермьдә 1,50,000 кеше яши. Шәһәрнең атамасы фин телендәге Перема, ерак җир сүз тезмәсеннән килеп чыккан дип санала. Пермьнең истәлекле урыннары бик күп. Вокзал янында 12 метр биеклектәге зур Пермь капкасы арт-объект урнашкан. Ул шәһәрнең 250 еллыгы уңаеннан төзелгән. Формасы буенча 4 якка юнәлтелгән П хәрефен хәтерләтә. Янәшәдә тагын бер гадәти булмаган арт-объект – Жук-Скоробей, Саранча кыңгызы урнашкан. Ул үз алдында зур шар тәгәрәтә. Булар барысы да металл рамнан һәм каучук тәгәрмәчләрдән эшләнгән. Үзәктә фронт һәм тыл геройлары монументы бар. 10 метрлы һәйкәлне скульптор Вячеслав Клыков ясаган. Ул 1985 елда ачылган. Пермьдә радио уйлап тапкан Александр Поповка да һәйкәл куелган. Аю элек-электән Пермьнең символы булып тора. Пермь аюы турында легенда сыны 2009 елда куелган. Теләк-теләп аюның борынына кагылсаң, ул чынга ашачак дип санала. Шәһәрнең иң популяр һәйкәле Пермяк соленые уши, ягъни тузлы колаклы Пермь кешесе. Тузлы балык җитештерү белән шөгыльләнгән Кама буе халкын элек шаяртып шулай атаганнар. Эшчеләр җилкәләрендә туз салынган капчыклар ташыганга күрә, аларның колаклары кызара һәм шешә торган булган. Зур колаклы бронза рамга басып, бүген дә истәлеккә оригиналь фото ясарга мөмкин. Елга вокзалы янындагы яр буенда Бәхет таулар артында түгел дигән атаклы арт-объект урнашкан. Бу пермьлеләрнең һәм шәһәр кунакларының иң яраткан һәйкәле. Кызыклы факт: җирле халык туган шәһәрләрнең исемен йомшак ре белән әйтә. Бу үзенчәлек аркасында алар шәһәргә килүчеләрне бик җиңел генә аера ала. Пермьдә күңел ачу урыннары һәм истәлекле корылмалар бик күп. Килсәгез, бер дә күңелсез булмаячак.